Яшьнең чираттагы чыгарылышында Абба булачак. Алина Шәрипҗанова, ББ Булат Бәйрәмов һәм Алина Софиуллина. 2000 җырчы, 2 Алина, мин алып баручы һәм сез тамашачыларны нинди рецептлар белән шаккаттырачак. Барысын да шимбә көнге сәгать 11-дә TMTV каналында күрербез. Карамыйча калмагыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.